بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Hörmətli, hörmətli якташлар. Инде Аллаһның рәхмәтендә булыйк һәр барчабыз да. Һәм инде динебезнең шушы бөек сәламен сезгә җиткерәсем килә. Аллаһ Субхану Тәгаләнең сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга да, ил-көннәребезгә дә. Инде Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, Аллаһның бәрәкәтле тормышлары белән яшәргә насыйп әйләсен. Инде Аллаһ Субхану Тәгаләгә һәрвакыт, һәр җирдә, һәрбер эшебездә инде без Аллаһка рәхмәтебезне әйтеп башлыйбыз. Аллаһта хәмәтебезне, Аллаһта олуглауларыбызны һәм инде шулай ук пәйгамбәребезне искә алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы динне безгә аңлатучы, җиткерүче буларак, аның шәфәгатенә ирешеп, Аның Аллаһ Субхана Тәгалә каршында өммәтем, өммәтем дигән вакытта шушы өммәтеннән булу нияте белән. Аллаһ Субхана Тәгалә кабуллардан кылсын. Һәм дә инде рәхмәт инде шушында чакырганыгыз өчен һәр барчагызга, шулай ук Ришат хәзрәт, инде мөхтәсиб Рәдиф хәзрәткә дә Аллаһның рәхмәтләре булсын. Инде хәерле шушында килеп Җыюларыбыз хәерле, файдалы сүзләр булып, иншалла, шулай бит, Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирсен. Рабби шрах ли садри ва яссир ли әмри вахлул укдатан мин лисани яфкаһу каули. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы телләребезгә телләремә ачкыч биреп, инде башларыма зиһен биреп, сөйләнәчәк сүзләребез файдалы һәм инде үзем өчен дә, сезнең өчен дә файдалы сүзләр булырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, иншалла. Инде беренче, инде шушы ураза гаете белән һәр барчагызны да тәбриклим. Шулай бит, иншалла, инде шушы ураза аенда иң беренчедән ураза аен көтеп алдык, Аллаһның рәхмәтенә ирешә торган, Аллаһның мәгъфирәтенә, Аллаһ Тәгаләнең ут азабыннан котыла торган һәм инде гомумән күп кенә Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән әҗер-савапларын алам дип, инде шушы айны көтеп алдык. Һәм инде шушы айны, Аллага шөкер, кемнең исәнлеге булды, кемнең саулыгы булды, Аллага шөкер, уразалар тотып үткәрдек. Әйе, төннәрен таравих намазларын да үткәрдек. Әйе, шушы Рамазан аенда, ахырында булсынмы яки башында булсынмы, фитра сәдакалары яки башка төрле изгелекләр кылдык, сәдакалар бирдек. Һәм дә инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә каршында Коръәни Кәримне, шушы айда иңдерелгән Коръән ае дип, инде шушы айда Коръән Кәримнәр укыдык. Әлхәмдүлилләһ, моның барчасын да Аллаһ Тәгалә бездән разый булып кабул әйләсен. Һәм бу сүзләрне әйтүемнең мәгънәсе дә нәрсәдә, җәмәгать? Әйе, һәрбер вакытны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ниндидер бер дәрәҗәләр бирде. Мәсәлән, җомга көне ул көннәрнең дә иң хәерлесе диде. Шулай бит инде, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм айларның да иң хәерлесе, ул инде шушы Рамазан ае, диде Пәйгамбәребез. Һәм инде төннәрнең дә иң хәерлесе, ул шушы Кадер кичәсе, диде. Һәм инде шушы Рамазан аенда, җәмәгать, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле, файдалы, дәрәҗәле, әҗер-саваплы, диде. Әмма ләкин без инде акыл ягыннан аңлыйбыз, кемнәр өчен шушы айда кем дә кем гамәл, гыйбадәт кылып уздыра алды. Ягъни шушы айны килеп, әйе, беренче Рамазан килде, менә утызы бетте, әйе, иртәгә гает дип кенә әйткән кешегәме? Юк инде, шушы Рамазан аен каршы алып, булдыра алганча, ягъни ул тәкатеннән, көченнән, исәнлегеннән килдерә ал, булдыра алганча гамәл-гыйбадәттә уздыра алды, без әйтәбез, иншалла, Аллаһның рәхмәтенә иреште. Аллаһның мәгъфирәтенә иреште, Аллаһ Тәгаләнең ут газабыннан котылуына һәм дә инде гомумән Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә инде үзе генә белә торган, хәтта без кайдадыр инде күрмәгән, белмәгән әҗер-савапларга иреште дип әйтәбез. Һәм инде бу җәмәгать аңларга тиешле әйбер, ни өчен әйтәбез? Ягъни Рамазан Килеп, инде әгәр дә без гамәлсез, бушка, ягъни нинди дә булса изге гамәлләрсез уздырабыз икән, безгә Рамазан аеның файдасы булырмы? Һәм инде менә бер бакчага кереп, шулай бит инде Рамазан аен күз алдына китерсәк, ул бер зур бер бакча. Бакча гына да түгел, бөтен әйбер булган бер зур бер зур бер җир дип күз алдына китерик, шулай бит. Анда бар җиләге дә, җимеше дә, әйе, ипие дә, шулай бит, алтыны да, көмеше дә, киеме дә, бөтенесе бар. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә әйтте, нәрсә диде? Әйе, алма ашыйсыгыз килсә, үрелеп алып ашагыз, кием кирәк булса, киемне алып киеп, үзегезгә киегез һәм башка-башка күп кенә безгә әҗер-савапларны вәгъдә итте. Әмма ләкин без шушы бакчаның, шушы җиргә кереп, бер ишегеннән кереп, икенче ишегеннән бер әйберсез чыгып китсәк, безгә әйтерләр иде, шулай бит, Эй, бу нәрсә инде бу, керде, шуннан бер әйберсез дә чыкты, дип, инде без инде әйтер идек, шулай бит? Ничек инде анда кереп бер әйберсез дә чыкты, дип. Һәм Рамазан ае да, җәмәгать, шушындый ай, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә күп кенә әҗер-савапларын вәгъдә вәгъдә иткән һәм инде Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәте вәгъдә ителгән инде айдыр. Һәм менә бу Аллаһның рәхмәте дигәннән бер хәдисне дә әйтәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай бер вакыт сахабәләренә чыгып әйтте, нәрсә диде? Әйе, беребез дә, берегез дә, әйе, җәннәтле булмас гамәлләре белән. Шулай бит, инде хәдиснең мәгънәви рәвешендә әйтәбез. Әйе, берегез дә җәннәтле булмас гамәлләре белән. Һәм инде шул вакытны инде сахабәләр инде аптырашта калдылар, шулай бит, ничек инде? Монда намаз укыйбыз, ураза тотабыз, шулай бит, ниндидер бер изгелекләр кылабыз. Ягъни без инде ничек, ничек итеп җәннәтле булабыз соң? Инде бу бит инде безнең намаз укуларыбыз яки дә ниндидер бер бушка без дөрес аңламадык микән дип, инде пәйгамбәребездән яңадан сорадылар нәрсә дип, Я Расулуллаһ, әйе син дәме? диде. Яра, безнең гамәлләр кайдадыр ихласлыгыбыз җитмәскә мөмкин. Кайдадыр инде ниятебез дөрес булмаска мөмкин, каядыр җиренә җиткереп бетермәскә мөмкинбез, әмма ләкин, йа Расулуллаһ, син бит инде Аллаһ Субхана Тәгаләнең илчесе, әйе, син дәме? диде. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Әйе, мин дә, диде. Һәм инде без ничек соң җәннәтле булабыз дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җавап итеп әйтте, нәрсә? Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, диде. Һәм инде шушы Рамазан ае, ул инде шушы Рамазан аенда булдыра алганча гамәл кыла алсак, ул Аллаһның рәхмәтенә ирешүенә сәбәп булыр, була икән, чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм ачык рәвештә әйтте, нәрсә? Рамазан ае, ул Аллаһның рәхмәт ае, Аллаһның рәхмәте инде бирелә торган айдыр, диде. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тәгалә инде шушы айның бөтен фазыйләтен, дәрәҗәсен үзебезгә алырга насыйп әйләсен. Һәм инде күп вакытта кеше сорый, мәсәлән, кемдер ураза тота алмаган, әйе, кемдер, мәсәлән, инде тәравихка йөри алмаган, авыру сәбәпле монда, шулай бит, яки намазы ерак булу сәбәпле, и башка төрле сәбәп. Ягъни динебез тарафыннан инде булдыра алмаган гозерле булган сәбәпләр аркасында, шулай бит. Әй, бу Аллаһның рәхмәтеннән коры калдымы, дибез. Юк, җәмәгать, кем Рамазан аен олуглый алды, галимнәребез әйтә нәрсә, кем Рамазан аен олуглый алды, ягъни аны зурлый алды, гамәле белән, нинди дә булса булдыра алганча, көченнән килгәнчә гамәл-гыйбадәте белән зурлый алды, ди, Аллаһның рәхмәтенә ирешер, дип. Шуңа күрә насыйп итсен, Рамазанның шушы безгә фазыйләтләрен, дәрәҗәләрен, бәрәкәтен дөньябызда да күрергә Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп әйләсен һәм инде ахирәтебездә дә күреп сөенергә насыйп итсен. Инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, шулай бит, ураза тотучының ике шатлыгы булыр ди. Шулай бит. Беренчесе авыз ачканда. Әйе, авыз ачканда нәрсә өчен? Әй, Аллаһ Тәгалә рәхмәтен өмет итеп, әй, көнем буена гыйбадәттә булдым, уразамны тоттым, Аллага шөкер, авызымны ачам, шушы гыйбадәтемне тәмам кылам, шушы гыйбадәтемне төгәллим, җиренә җиткерәм дип, сөенеп авыз ачар, дип, галимнәр инде шушы хәдисне шәрехләп әйтәләр. Һәм инде, әйе, гадәти бәндәнең хисе дә булыр, әйе, шатланыр, Аллага шөкер, әйе, ризыкланам, тукланам дип. Әмма ләкин инде, галимнәребез әйтә, беренчел, әйе, бәндәнең күңелендә булырга тиешле булган хис нәрсә ди? Хакыйкый мөселманның, Аллага шөкер, уразамны тота алдым, Аллаһның рәхмәтен, Аллаһның рәхмәтенә ирештерә торган бер гамәл-гыйбадәт кылдым дип сөенер, ди. Сөенер, әле хәтта күрмәде әҗер-савабын да. Әйе, ул әле нинди әҗер-саваплар бирәсен дә күрмәде, әмма ләкин барыбер сөенер. Һәм инде икенче сөенече кайчан булыр ди? Ул инде кыямәт көнендә, шулай бит. Кыямәт көнендә инде фәлән улы фәлән, әйе, фәлән улы фәлән кил монда. Нәрсәгә? Менә син шушы фәлән елда ураза тоттың. Әйе, шушы уразаң кабул булды, менә сиңа әҗер-савабы менә шушы була инде. Менә шушы әҗер-савабын, менә Аллаһның рәхмәтенә ирештең инде дип, бәндә кыямәт көнендә сөенер. Ә инде бу сөенеч, Аллаһ каршында, бу Кыямәт көнендә булган сөенеч, җәмәгать, бик зур сөенечтер. Һәрбарчабызга да шушы ике сөенечне дә, ике сөенечкә дә ирешергә барчабызга да Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Бу инде гади генә сүзләр, әмма ләкин артында шушы Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүзендә инде бик зур мәгънә ята. Ягъни без шушы уразаларыбызны тотып сөенергә, сөенешеп яшәргә һәм ахирәтебездә дә сөенеп каршы алырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм инде бер караганда ураза, Рамазан ае узды һәм инде үзебезгә дә ниндидер бер нәтиҗә дә, ниндидер бер үзебезгә инде фикерләр дә алырга тиешбездер, шулай бит, җәмәгать? Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте нәрсә дә һәрбер эшнең һәрбер эшнең билгеләнүе нәтиҗәсе белән, ахыры белән диде. Ягъни бәндә шушы уразасын тотып бетереп, ягъни Аллаһ каршында нинди нәтиҗәләргә үзе өчен рухи яктан, шулай бит инде физик яктан булсынмы, матди яктан булсынмы, ниндидер бер дәрәҗәләргә, фикерләргә ирешергә дә тиеш. Ягъни ул шушы дөньялыкта инде ураза тотты, иң беренче рухи ягын карый. Рухи яктан, әйе, туктале, минем нинди кимчелекләрем булды? Кайсы яктан мин төзәлергә тиеш? Әйе, нинди гөнаһларым булды? Ягъни нинди дә булса кайдадыр инде төзәтеп җибәрәсе, аласы гыйлемем яки тәрбияләнәсе холкым яки дә булмаса башка әйберләрнең үзенә нәтиҗә алырга тиештер. Ягъни чөнки чыннан да инде ураза күрсәтә, шулай бит? Ураза чыннан да күрсәтә, Аллаһ Субхана Тәгалә каршында гыйбадәт, ураза гыйбадәте ача күңелләрдәгесен. Күңелдәге инде ниндидер яшерен булган, инде шайтан безнең вәсвәсәләп, инде теге кылларын тартып торган, инде ниндидер бер кимчелекләребез сизелә башлый, бәндә үзен күбрәк күрә башлый, күбрәк аңлый башлый. Һәм инде без дә шушы үзебезгә иң беренче яктан, рухи яктан үзебезгә дөрес бер нәтиҗә чыгарырга тиешбездер, һәрбер шушы тоткан көнебездән булсынмы, инде аебыздан булсынмы, тоткан уразабыздан. Һәм инде матди яктан да ничек дип әйткәндә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә каршында ураза тотып аңладык шулай бит. Ягъни бер генә кисәк ризык ашап та, әйе, яшәп була икән, шулай бит. Әйе, бер генә кабып инде ура ифтар авыз ачканда шулай бит инде. Әллә нәрсәләр ашардай буласың, шулай бит. Әмма ләкин инде күпмедер ризык капкач, әйе, аңлыйсың, әйе, шушының белән дә тамак туя икән. Шуның белән дә без инде гомер кичерә алабыз икән. Әйе, без инде күп очракта инде югалтабыз кайдадыр матдилекнең чикләрен, шулай бит. Инде бәндәнең матдилеге, мәсәлән, бу хәтле кирәк булса, ә нәфсе әйтә, инде күбрәкне куя башлый, шулай бит. Һәм инде ураза бер яктан безгә Аллаһ Тәгалә каршында аңлата, менә шушы тормышта сиңа нәрсә кирәк һәм нәрсә сиңа ул артыграк та. Ягъни нәрсәдә күбрәк тырышырга, ә нәрсәдә инде әйе, кай булдырсаң әйбәт, булдырмасаң да яхшы икәнлеген аңлый башлыйсың. Һәм инде шуңа күрә дә иң беренче инде рухи булса, икенче булса үзебезгә ниндидер бер матди нәтиҗәләр, матди дигәч, менә шушы матди тормышыбызда кирәкле булган инде дөрес фикерләребезне, дөрес уйларыбызны да инде булдырырга кирәк. Һәм инде өченчесе ул инде физик яктан дип әйтик. Инде әлхәмдүлилләһ, инде без беләбез пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте нәрсә? Ураза тотыгыз, Әйе, шиф, ураза тотып, шифа эзләгез. Ягъни ураза тотып, инде үзегезгә бер шифалык табыгыз, аннан үзегезгә сәламәтлек эзләгез, диде. Шулай бит? Һәм инде исән-сау, таза-сау кешегә инде дөрес итеп ураза. Ягъни менә бу мәсьәләгә җәмәгать бер караганда инде бик карыйсы да килмәгән кебек, әмма ләкин Ураза тотып бетергәч, инде врачлар килеп әйтә инде, шулай бит, хәзрәт, кайчан ураза тотырга өйрәтәсез инде, шулай бит, ураза тота, кайчан дөрес итеп ураза тотырга өйрәтәсез инде, шулай бит. Ягъни, иртә белән, мәсәлән, инде бу бөтенебездә дә булган әйбер һәм инде ул шушында тәрбияләнергә кирәк. Инде иң беренче чиратта иртә белән сәхәр ашаганда ашап куясы килә инде, шулай бит, менә. Бер айлык итеп ашап куясыбыз килә, инде ачтан үләбез инде. Алай-болай ачтан үлә калсам, әй, үлмәскә күбрәк итеп ашап куяган кебек, инде безне нәфселәнеп кереп китәбез. Һәм инде, әмма ләкин, иншалла, әгәр дә без Аллаһ каршында дөрес итеп, фәнгә таянып, шулай бит, менә туктале, аның мондый ягы да бар икән. Безнең динебез бит берничек тә дингә, дин инде берничек тә фәнгә, акылга каршы килми, шулай бит. Дөрес итеп куллана белгәндә, әлхәмдүлилләһ, дөрес итеп аны үзеңә файдалана алганда, киресенчә, нур өстенә нур дибез, шулай бит, хәерлелек кенә өсти. Һәм инде без әйтәбез, инде хәтта авыз ачканда да, җәмәгать, ягъни күрәбез, инде ашыйбыз, ой, нәфсе инде әйдә тутыр, тутыр ди, хәзер ди, ни, күп ашама, әйбәтләп ашамасаң ди, всё ди, әле бит ай буе ураза тотасың бар ди, әйбәтләп аша ди, тегендә ди, кими бит ди. Шулай бит. Әмма ләкин без беләбез, дөрес итеп, менә хәерле итеп, инде тукланганда дип әйтик инде, шулай бит инде, җәмәгать, хәтта киресенчә, ураза җиңеләя генә, авырая генә төшә. Әлхәмдүлилләһ, намазларыбызны да укыдык. Зур, зур эш башкардык, Аллаһ та разый булсын. Аллаһ кабул итсен инде. Яңадан шушы Рамазан гаете мөбарәк булсын, инде әлхәмдүлилләһ. Инде сүземне шушы Рамазанга нәтиҗә дип әйтик инде, Рамазаннан ниндидер бер файдалар алдык дигәндә, әлхәмдүлилләһ, иң зур файдасы шулай бит инде Аллаһның рәхмәтенә ирешү булса, икенчедән, күңелләрдә, Аллага шөкер, Рамазаннан ниндидер бер юксыну калды. Шулай бит инде аның тоткан уразалары, аның укыган таравихлары, анда тырышып кылган догаларыбыз, Коръәннәребез ничектер бер юксындыра хәтта һәм инде көтеп алабыз, Аллага шөкер, бу инде, мин әйтәсем килә, бер Аллаһ Тәгалә каршында бер күрсәткеч, әгәр дә без Аллаһ Тәгалә яраткан гамәлләрне күңелебез ярата ала икән, якын итә ала икән, Аллаһ Субхана Тәгалә сөйгән, Аллаһ Тәгалә безгә шушының арткалы күп саваплар, әҗерләр, бәхетләр вәгъдә иткән эшне без ярата алабыз икән, бу зур күрсәткеч инде, җәмәгать. Менә гади генә күп сүз сөйләп була, шулай бит. Мәсәлән, Рамазан болай, әйе, ураза тотыйк, әйе, әлхәмдүлилләһ, булдыра алганча бөтенебез дә аны эшли. Әйе, һәрбер кешенең үзенең нәтиҗәсе, үзенең дәрәҗәсе, әмма ләкин иң мөхиме, иң сөенечлесе, Аллага шөкер, Инде уразаларыбызны көтеп алабыз һәм инде алдагы елларда да шулай көтеп алып, матур итеп уздырып җибәрергә насыйп әйләсен. Рамазан ае инде ул менә мин һаман да шул бер сүзне яңадан кабатлап әйтәсем килә, ул бик зур бер бакча. Әйе, бәндә анда керде һәм инде чыгып китте. Һәм һәрбер бәндә шушы бакчадан нинди ризык аласы килде, нинди ризык татыйсы килде, нинди үзенә шушы ләззәт аласы килде, әҗер, әҗерләр аласы килде, алды һәм иреште. Мин моны инде чын күңелемнән ышанып әйтәм. Кем нәрсә өмет итте, Аллаһ Субхана Тәгалә каршында иманыбыз нык булсын, инде күңелебездә ныклык булсын, әлхәмдүлилләһ, иншаллаһ, без аңа ирешербез. Аллаһның рәхмәтен өмет иткәнбез икән, ирешербез. Аллаһның мәгъфирәтен өмет иткәнбез икән, ирешербез. Аллаһның күп әҗерләрен өмет иткәнбез икән, ирешербез. Инде Аллаһ Тәгалә иң мөхиме разый булып, безләрдән кабул итсен инде, ураза гаетебез мөбарәк булсын. Һәм менә инде бүгенгә күбрәк тукталып китәсе килгән сүз ул инде Әхлак, әхлак дигән сүз шулай бит инде, кешенең әхлагы, үз-үзен тотышы, тәрбия дип тә әйтеп була әле, шулай бит, кешенең тәрбиясе турында инде бераз аңлатып, аңлап китәсем килә инде. Беренчедән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә кайтыйк һәм инде шуннан башлыйк, шулай бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дин килгәч, шулай бит инде, җәмәгать, менә без тормышта да шулай. Кем дә кем урамда безгә нәрсә дә булса әйтә башлый икән. Урамдамы, эштәме, кайда да булса шулай бит. Без бу кешенең сүзенә колак салабызмы беренче или кемлегенә карыйбызмы? Шулай бит, кемлегенә карыйсың инде, шулай бит. Әй, кем соң әле? Тукта, бу нәрсә сөйли бу? Бу моны сөйли алырлык дәрәҗәдәме соң бу? Дип, яки әйтә алырлык дәрәҗәдәме дип карыйбыз, шулай бит. Әйе, гомер буе ялганчы икән инде, әһә, так, әһә, моннан бик ни, имин булырга кирәк. Гомер буе ниндидер бер ягы белән сизелгән икән, яхшы ягы белән сизелгән икән, без әлхәмдүлилләһ, хәтта җәмәгать ни аяныч, ялган сөйләсә дә ышанып китәбез, шулай бит инде. Теге бик яхшы кеше икән, шулай үзе дә белмичә, каяндыр сүз әйтә икән, мәсәлән, шулай бит, инде ялган дип түгел, шулай бит инде. Әнә кайдадыр менә тукта яхшы сүз бугай бу дип җиткерәсе килә. Эй, шуңа ышанабыз да, хәтта үзебез дә алданганны сизмибез. Бу нәрсә, бу җәмәгать безнең адәм баласының табигате, Аллаһ Субхана Тәгалә безне шулай яраткан. Без әхлак, тәрбия, үзебезне тотышыбыз белән бер-беребез арасында мөгамәлә корабыз. Һәм Пәйгамбәребезгә кайтыйк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә бу зур күрсәткеч һәм зур уйландыра торган әйбер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай бер вакытны Курайш кабиләсен Мәккәдә, шулай бит Каабатулла артында Абу Кубайс дигән, ялгышмасам, шундый тау бар, шулай бит. Һәм инде шунда чакырды. Әй, Мәккә мөшрик, Мәккә кабиләләре, гарәпләр, килегез, килегез, мин сезгә шушындый бер хәбәр җиткерәм, яхшы хәбәр, кирәкле хәбәр. Менә бу әйберне сезгә бик дөньялыгыз өчен дә, ахирәтегез өчен дә бик зур хәбәр җиткерәсем килә, килегез әле, килегез әле, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай чакырды. Шулай бит, хәтта анда китапларда карасак, ул Пәйгамбәребез шундый итеп чакырды, инде всё, бу ахыргы тапкыр. Һәм бүтәнчә бүтән сүз әйтмәс. Менә инде бик мөһим бер әйбер дип, инде бөтен кеше инде бик каты чаба, ашкына-ашкына килделәр, шулай бит? Моны калдырсаң, нәрсә дә булса калдырабыз дип. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең беренче җөмләсе нәрсә булды? Әй, Курайш кабиләсе. Менә кемдер туганым, абыем, анда җәмәгать караса, пәйгамбәребезнең якыннары, абыйсы, русча әйткәндә, дядялары шулай бит инде, туганнары җыелган иде. Һәм инде нинди кабиләнең ниндидер хәерле кешеләре, булдыклы кешеләре, дөрес, тормышта иңеш, уңышка ирешкән кешеләр җыелган иде. Һәм пәйгамбәребез нәрсә нинди сорау бирде? Мин сезне берәр вакыт алдалаганым, Яки начарлыкка өндәгәнем, сезне берәр әшәкелеккә, менә шушыны эшләгез дип, шуны эшләгәннән соң, ягъни сез берәр һәлакәткә илткән сүзем булдымы? Ягъни мәгънәви рәвештә шушы хәдисне әйтәбез инде, шулай бит? Ягъни мин сезгә начар сүз әйткәнем булдымы, алдаганым булдымы дип. Шул вакытта хәтта пәйгамбәребезнең иң Теге дошманнары булгандыр диде. Юк. И Мөхәммәд, шулай бит, син безне алдаламадың. Әмин, синең ышанычлы кеше син. Синең сүзең дә ышанычлы, холкың да ышанычлы. Син ышанычлы кеше бит. Син бер вакытны да безне алдаламадың, диде. Һәм шул вакытны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Әйе, Аллаһның барлыгына, берлегенә, Аллаһ Субхана Тәгалә безне менә шушы юктан бар кылуына, Аллаһка гыйбадәт кылуыбызга, әйдәгез шушы кыямәт көненә иман китерик дигәч, шул вакытта гына әйттеләр, әй, син опять шушы үзеңнең әйбереңә тотындың, әйе, дөрес сөйләмисең дип әйтмәделәр. Әмма ләкин монда да кире кактылар гына, шулай бит. Һәм инде бу, җәмәгать, безгә зур бер уйланырга кирәкле булган әйбер нәрсә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә күрсәтте, әхлак һәм инде үз-үзеңне дөрес тотыш, кешеләр белән мөгамәлә, гомумән, шулай бит, ул инде динебездә бик мөһим урында, җәмәгать. Ягъни бу кешеләр өчен дип башкарыла торган да эш түгел. Ә бу динебезнең бер өркене дип әйтсәк тә була, динебезнең бер өлеше. Әгәр дә без китапларда ачып карасак, анда язылган нәрсә, беренче динебез тора өч өлештән. Шулай бит? Беренчесе гакыйдә. Ягъни гакыйдә нәрсә? Иман. Иманнан башлана, шулай бит? Аллаһны танудан башлана, Аллаһның барлыгын, берлеген танудан, Аллаһ Тәгаләнең барча исем-сыйфатларына, Аллаһ Тәгалә гадел, Аллаһ Тәгалә хәерле хөкем итүче, Аллаһ Тәгалә барча әйберләрнең хуҗасы, Ул инде юктан бар кылучы һәм дә, һәм дә, һәм дә башка исем-сыйфатлары белән инде Аллаһка иман китерү, Аның диненә, Аның расүлләренә, пәйгамбәрләренә, ахирәт көненә, ягъни шушы иман китерү динебезнең беренче зур бер өлеше. Шулай бит? Һәм инде ул беренчел динебез шушыннан башлана. Һәм инде динебезнең икенче өлеше, ул инде китапларда килә нәрсә? Ул безнең шәригатебез. Шулай бит? Ягъни шушы безнең гамәл, гыйбадәтләребез, ягъни намаз, ураза, ягъни гади генә әйткәндә, тормышыбызда һәрбер кылына торган гамәлнең, гыйбадәтнең хөкеме бар. Ягъни һәрбер гамәл, гыйбадәтнең хөкеме бар. Дөньяви эш булсынмы, ахирави эше булсынмы, аның асылда хөкеме бар. Ягъни гади генә әйткәндә, аның бер тәртибе бар. Бу шәргый дип атала, шулай бит? Шәригать күзлегеннән, шәргый яктан караганда дип инде тәртибе бар. Намаз укуның үзенең тәртибе бар, ягъни ураза тотуның үзенең тәртибе бар. Һәм инде бу шәригатебез безнең. Әлхәмдүлилләһ, бу динебезнең икенче бер зур бер өлеше, ягъни бу динне монсыз инде күз алдына китереп булмый, шулай бит? Әйе, имансыз дин булмаган кебек, шәригатьсез дә дин булмый. Һәм инде, җәмәгать, өченче шушы динебезнең асылы, өркене, шулай бит инде, шарты дип әйтеп инде булмаса да, асылы, ул инде әхлак. Әхлак, бәндәнең мөгамәләсе. Һәм инде шуңа күрә дә без әйтәбез, инде әхлак дигәндә, хәтта, мәсәлән, мәдрәсәләрдә, дип әйтик, хәтта ничектер бу укыганда да әхлак дигәч, инде ул ничектер бер икенче бер әйбер. Ну, булса әйбәт инде, ну, булмаса да нормально, шулай бит инде. Булмаса да ансыз да яшәп була, әхлаксыз да яшәп була. Ну, главный, булса әйбәт инде, шулай бит. Әмма ләкин, җәмәгать, инде монда аз гына без үзебезнең калебләребездә, башларыбызда инде дин күзлегеннән караганда аңларга тиешлебездер, әхлак ул динебезнең бер өлеше. Ягъни ул ниндидер бер матур бер, әйе, өстәмә әйбере түгел, ә динебезнең асылы икәнлеген без инде аңларга тиештер. Һәм инде әхлак дигәндә, инде без аны тәрҗемә итеп булыр иде, әйе, кешенең тотышы үзе, мөгамәләсе, шулай бит инде, инде без аңа аңлаш, аңлашып үтәрбез, кем белән ничек тотышы, шулай бит. Әмма ләкин әхлак, инде без аңларга тиеш, җәмәгать, ул безнең динебезнең бер өлеше. Ягъни әхлаксыз, әхлаксыз, ягъни имансыз дин булмаган кебек, ягъни шәригатьсез дин була алмаган кебек, әхлаксыз да, бәндәнең әхлагы булмау белән дә, әйе, дин була алмый икән. Әне бу урында инде мөмкин, хәзрәт катырак китте бай, дип инде әйтергә мөмкинсез, шулай бит, җәмәгать. Әмма ләкин бер хадис, бу хадисне инде без аны ишетәбез, инде күп тапкырлар һәм менә шушы хадисне мин инде әйтеп китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Беләсезме, кем чын рәвештә муфлис, шулай бит? Ягъни без аны әйтәбез банкрот дип, ягъни гади генә әйткән, бөтен әйберен югалткан кеше турында беләсегез киләме ди. Ягъни бөтен әйберен югалткан. Менә бер көндә бөтен әйберен бер бөтен әйберен югалткан, киресенчә әле ниндидер бер үзенә күпмедер, шулай бит, банкрот нәрсә инде ул, шулай бит, мәсәлән, эшеңне башладың, банкротка төштең, аны бит әле кредит алган булсаң, кредитын капларга кирәк, шулай бит. Аның тегендә әҗәте кала, әйе, зарплатасын түлисе кала, аның эше күп аның. Аны теге беттем дә, әйе, эшне яптым да куйдым түгел. Банкротның бит аны, о, аның асылда кемнеке болай кала, кемнеке сөлге буе кала, шулай бит. Инде асылда без беләбез, инде бу банкротлык дип инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җиткерде. Менә бик начар инде. Менә кешенең бөтен әйберен югалткан кеше турысында беләсегез килдеме, киләме ди. Әйе, килә диде. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сәхабәләр әйтер килә. Әйе, кем, кем соң ул дигәч, кыямәт көнендә килер намазы белән. Иманы бар, шәригате бар, җәмәгать, намазы бар, уразасы бар, Коръәне бар, догасы бар, истигъфары бар, сәдакасы бар, бөтен әйбере бар. Әмма ләкин Әйе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ягъни ул теле белән кешеләрне рәнҗетте. Һәрвакыт, мәсәлән, шулай бит. Масхарәләде, кыерсытты. Хак сүз әйтүдән түгел, ә инде кыерсытты, рәнҗетте, мыскыл итте, шулай бит. Үзенең холкы белән кемнедер алдалады, һәрвакыт инде кеше аңа якын килергә тырышмады, ә ерагаерга тырышты, шулай бит. Ягъни бу бәндәгә якын килсәң, точно нәрсәдер була. Или әйберең югала, или берәр әйбереңә зыян килә, шулай бит. Ягъни бәндә шундый булды. Һәм инде кыямәт көнендә шушы бәндәгә килерләр. Һәм инде шушы кемне ул мыскыл итте, кемне ул рәнҗетте килер, Йа, йа Раббым, ул мине мыскыл иткән иде, яки мине алдалаган иде, сәүдә иткәндә мине шушы вакытта дөрес сәүдә итмәгән иде, яки эш вакытында шулай эшләмәгән иде, яки болай. Әйе, Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә гадел, Аллаһның олуг бер сыйфаты бар, Аллаһ гадел. Әйе, бәндәм, әйе, шушы хакыңны, әйе, аның гамәле белән ал. Әйе, шушы сиңа дигән тиешле хакны, әйе, Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтер, гамәле белән ал. Алыр намазын, Шулай бит, аерым башка әйберләре. Җәмәгать, ягъни гади генә әйткәндә, моның гамәле дә кеше өчен булып чыга. Шулай бит. Мескен тырышып намаз укыган кеше өчен, шулай бит. Ә юк, ураза тоткан кеше өчен, хаҗ кылган да кеше өчен, садакасын да биргән кеше өчен. Үзе өчен түгел, кеше өчен. Гомер буе 60, 70, 80 ел буе гомер кичергән, әмма ләкин бөтенесен эшләгән, үзе өчен булмый килеп чыга, шулай бит. Инде мескен, инде муфлис, шулай бит, югалткан бәндә инде кеше өчен кылган була. Инде җәмәгать моның белән бетәр кебек, шулай бит, гамәлләрен алыр да, ярар, инде ничек тә булса Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешер, иншалла, без аңа өметләнәбез, без Аллаһның рәхмәтеннән беркемне дә, берәүне дә ваз кичтермибез, моның турында сүз бармый, әмма ләкин бәндә нинди хәлгә калыр? Шул вакытны инде килерләр әле яңадан булыр, шулай бит? Әле бит зарплата түләп бетмәгән, кредит япмаган, әле бит бар эш. Һәм инде килер, әй ал. Менә кайдадыр син дә ялгышкан идең, әй ал инде. Гөнаһларын ал шушы бәндәнең. Әй бәндә бер заманны калыр, моның өстендә яңадан да кеше гөнаһлары да өелеп калыр. Һәм инде шушы бәндә кыямәт көнендә бик зур үкенечтә һәм бик зур авыр хәлдә булыр, җәмәгать. Һәм инде менә шушы хәдисне, җәмәгать, әгәр дә асылына, төбенә төшенсәк, инде галимнәр шушы хәдисне китергәндә китапларда бик авыр һәм инде бик җитди бер хәдис итеп китерәләр, җәмәгать. Һәм инде менә бу урында аңларга кирәк, безнең бәндәнең әхлагы инде ул динебездә зур урынны алып тора икән. Ягъни, мәсәлән, мин, әйе, иманлы булдым, ураза тоттым да, әйе, әгәр дә мин әхлагым Аллаһ кушканча булмаган икән, о, мин бик яхшы кеше дип йөри алабызмы, җәмәгать? Юк, җәмәгать. Һәм инде икенче бер Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисен китерәм. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһтан иң ерак булган бәндәләр алар кемнәр ди? Аллаһтан ерак булган. Бу иманлы җәмәгать. Әмма ләкин шулар арасында иң ераклары кемнәр ди? Әләддүл хисам. Ягъни әләддүл хисам ул мәгънәви рәвештә безгә тәрҗемә итсәң, теле белән дә, әйе, кулы белән дә кешеләргә зыян китереп, ялган сөйләп, ягъни кешенең теле белән дә, гамәлләре белән дә кешеләрнең күңелләрен кире кайтарып йөрүче бәндә. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә каршында иң ерак бәндәләр кемнәр алар дигәч, әләддүл хисам, ягъни шушы үзләренең телләре белән, ягъни инде телләрендә сөйләшсә, и бер җүнле сүз булмады. Шулай бит? Әгәр дә кешеләргә мөгамәләсе булса, җүнле мөгамәләсе булмады. Ә кешеләргә инде мөнәсәбәте булса, яхшы мөнәсәбәте булмады. Ягъни менә шушы Аллаһ Субхана Тәгалә каршында бу инде җәмәгать катырак хәдисләр әйтелә, шулай бит? Әмма ләкин бу ни өчен? Ай вәгазьләнер өчен, әхлак, тәрбия, үз-үзеңне тотыш дигән әйбер диндә ул ниндидер бер арттагы юк бер әйбер түгел икән, җәмәгать. Киресенчә, без бу әйберләргә әйе берсен калдырып, әйе без инде җәмәгать шулай ук дөрес аңларга кирәк. Менә монда инде бер чиктән икенче икенче чиккә бәрелергә кирәк түгел, шулай бит. Иман, әйе, шәригать, әхлак. Болар барсысы да бездә булырга тиеш. Барчасы да. Әйе, берсен калдырып, берсен юк без булдырырга гына тиеш түгел. Барчасын да тигез рәвештә, хәерле рәвештә, булдыра алганча, үзебезнең көчебез, Исәнлегебез җиткәнчә, гыйлемебез җиткәнчә, булдыра алганча без шушы, әйе, динебезнең инде иман өлешен, әйе, шәргый өлешен һәм әхлак өлешен инде булдырырга тиешбез икән, җәмәгать. Һәм инде әхлак дигәндә, шулай ук, мәсәлән, әгәр дә тарихка карасак, мәсәлән, мөселманнарның Күп очракта хәтта җәмәгать кайдадыр диннең таралуына дип әйтик, шулай бит, диннең булуына, диннең хәерле юл белән алып китүенә күп очракта җәмәгать күп сүз дә булмады, ә бәндәнең яхшы әхлагы булды. Бәндәләрнең яхшы әхлагы булды. Менә хәзерге вакытта без бит инде күрәбез, менә бу Индонезия, Малайзия якларында карасагыз, анда, мәсәлән, китапларда килә, шулай бит, анда ниндидер бер зур шәехлар барып, теге хәтта китапларда килә, зур шәехлар барып, ниндидер бер дәрес бирү сәбәбендә дә түгел, шулай бит. Ә гади генә сәүдә белән дин тарала. Ягъни сәүдә белән ничек тарала? Әйе, әйбер кирәклектән түгел, әйберне башка кешедән дә алып була, җәмәгать. Әйе, мөселманнарда гына булмый әйбер, шулай бит? Башка кешедә дә бар. Әйе, бит башка, әйе, ул әйберне башка кешедән дә алып була. Әмма ләкин шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы әхлакны аңлатуын аңлап динебез өйрәткәнчә, мөселманнарның сәүдәсе инде үрнәк булды. Ягъни бәндәнең әйбер аласы түгел, шушы кеше белән мөгамәлә корасы килә башлады. Ягъни мөгамәлә коргач ул күрде, әй, тукта, бу алдаламый. Бу алдалый ала, әмма ләкин алдаламый. Бу мине ничектер бер кыерсыта ала, әмма ләкин эшләми. Нәрсәдән бу? Әмма ләкин, әйе, Аллаһның ризалыгын өмет итеп, шушы әхлакның югары дәрәҗәдә булуы инде ул шушы диннең таралуына сәбәп булды, җәмәгать. Ягъни чыннан да без инде әхлак дигәч, иң беренче чиратта аңларга тиеш ул Аллаһ кушкан, Аллаһ Тәгалә безгә өйрәткән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм өйрәткән әхлак рәвешендә булырга тиеш инде, шулай бит. Бар әхлак яхшы әхлак, бар начар да әхлак, җәмәгать. Инде без, җәмәгать, инде әхлак дигәндә, бәндәнең тотышы, үз-үзен тотышы дигәндә, без инде күз алдында тотабыз Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә безгә күрсәткән, Аллаһ Тәгалә безгә өйрәткән һәм инде, җәмәгать, инде болай дип әйткәндә мөмкин ничектер бер авыррак кебек кабул ителсә, асылда без әйтәбез кешенең фитратында, ягъни кешенең күңелендә булган әхлагы. Ягъни, җәмәгать, мәсәлән, асылда карасак, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бәндәне Матур, күркәм рәвештә яратты. Матур, күркәм рәвештә тән ягыннан да һәм җан ягыннан да. Ягъни җәмәгать менә әгәр дә инде безнеңчә әйткәндә бозылып бетмәгән кеше бар икән, шулай бозылып бетмәгәнбез икән, шулай бит. Ниндидер бер гөнаһ эшләсәң, күңелдә ничек бер нәрсәдер не то эшләдең бит малай. Булмый болай. Нәрсәдер, әле кайдадыр хәтта аңлап та бетермибез. Вроде инде дөрес эшләдем, яхшы эшләдем, шулай бит. Әмма ләкин юк, Аллаһ Тәгалә безгә, Аллага шөкер, шундый бер зур нигъмәт биргән. Аллаһ Тәгалә безне асылда күркәм итеп яраткан. Аллаһ Субхана Тәгалә безне шушы күркәм әхлакка омтылучы, яратучы, якын итүче итеп яраткан. Әмма ләкин безгә бары тик шушы Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә Коръәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм җиткергән шушы әхлакны алып, яңадан кайдадыр яңартырга, кайдадыр инде ныгытырга, кайдадыр инде дөресләргә генә кирәк булып кала. Шулай бит? Һәм инде шуңа күрә дә инде әхлак дигән җәмәгать Аллаһ Тәгалә каршында югары әхлаклы булу дигәндә, инде улае бөтенебез дә насыйп итсен шушы югары әхлакта булырга. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең шушы җибәрелүе турында да Пәйгамбәребез үзе турында нәрсә? Иннәмә бу'иҫту, ягъни мин җибәрелдем, лиютаммим мәкаримул әхлак, ягъни шушы яхшы холыкны тәмамлар. Ягъни менә бу хәдистә карасак, җәмәгать, әйе, ни өчен тәмамлар? Өйрәтүче түгел пәйгамбәребез. Әхлак ул бар. Бәндәне Аллаһ Субхана Тәгалә шушы фитрый рәвештә яраткан, ул аңа болай да якын. Әмма ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шушы тәмамлап, менә җәмәгать, менә монда болай, менә монда болайрак, менә монысы болай, менә монысы шушы рәвештә дип безгә теге практик яктан күрсәтеп җиткерүче булды. Шуңа күрә дә менә бу инде иң беренче әйтәсе килгән сүзем менә шушы әхлак турында, әхлакның әһәмияте, әхлакның нинди дәрәҗәдә булуы, әхлакның безгә динебездә тоткан урыны турында инде әйтәсем килде. Һәм инде Икенчесе, ул инде менә әхлакны әзрәк галимнәр, мәсәлән, инде карасак, китаплардан шулай бит. Инде мин монда әйтәсем килми, менә шушындый әхлаклар бар, мәсәлән, юмарт булу, шулай бит, каршында булган тәкъвалык хисләре, ихласлылык, шулай бит инде, кешеләргә карата яхшы мөгамәлә дә, болар турында инде, әлхәмдүлилләһ, үзебез дә тырышабыз, беләбез. Әмма ләкин инде икенчерәк ягын аңлатасым килә. Галимнәр әйтәләр, Әхлак дигәндә кешенең менә шушы холыкы дигәндә, гомумән, өч әйбергә нигезләнә ди. Өч әйбергә, яхшы холык өч әйбергә нигезләнә ди. Беренчесе, яхшы холык нигезләнә, иң кимендә беренчесе кешеләргә начарлык кылмау ди. Ягъни иң беренче инде әхлакның, инде җәмәгать менә монда аңларга кирәк. Яхшылык эшләү түгел әле, әле начарлык кына кылма. Просто начарлык кылма. Яхшылык эшләмә инде теге, әле эшләмәсәң дә әле ул теге югары әхлаклы буласың. Әмма ләкин әле иң кимендә кешегә начарлык кылма. Менә бу сүзне без Әби-бабайлардан да ишеткәнебез бар. Шулай бит инде. Әй, иң мөхиме, ну, кайдадыр аны аңлап та җиткерелмәгән. Әмма ләкин, җәмәгать, бу инде иман, шәригать һәм әхлакны күз алдында тотканда, иң мөхиме, бәндә кешегә начарлык кылмаска тиеш. Нинди генә рәвештә булса да, теле белән булсынмы, холкы белән булсынмы, мөгамәләсе белән булсынмы, кулы белән булсынмы, шулай бит? Ягъни без кулыбыз белән, телебез белән иң кимендә югары әхлакның, инде әхлакка ия буласыбыз килсә, инде начарлыктан ерак булырга тиешбездер. Бу җәмәгать Аллаһ каршында да, бәндә каршында да, башка мәхлуклар каршында да шул ук бер үк кагыйдә, җәмәгать. Шул ук бер үк кагыйдә. Мәсәлән, Аллаһ каршында начарлык кылу, ул нәрсә? Аллаһны танымау, шулай бит? Аллаһ каршында тәкъвалыгыбыз, ихласлык, менә болар булмау, болар шулай ук начарлыктан китә. Бәндә каршында начарлык нәрсә? Аның малын алу, аның хакына керү, шулай бит? Аның инде Аллаһ Тәгалә биргән, без беләбез, биш әйбергә, шулай бит? Аның инде нәселенә яки малына, яки булмаса Аллаһ Тәгалә тыйган әйберләренә кагылу, шулай бит? Алу, шулай бит? Ягъни кешеләргә без инде шушы югары әхлак дигәндә, инде галимнәребез әйтә, иң кимендә начарлык кылма. Иң кимендә беренче шарт, начарлык кылма. Һәм монда пәйгамбәребезнең хәдисен дә китереп китәбез инде шулай бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, нәрсә диде? Мөселман хакыйкый, камил рәвештә иманлы булган шушы хакыйкый мөселман ул нәрсә диде? Шушы Үзенең теле белән дә, кулы белән дә зыян китермәгән инде бәндә, диде. Шулай бит, зыян китерә алмаган. Бу, җәмәгать, бик зур, кечкенә генә, гади, банальный дип русча әйтәбез бит инде. Баналь, банальный әйберләр, әмма ләкин аны безгә аңлап, инде күңелебезгә салып кую кирәк. Ягъни иң беренче чиратта без инде начарлыктан, начар бәндәгә начарлыкны кылмаска тиешбездер. Һәм инде галимнәребез әйтә, икенче шарты шушы югары әхлаклы әхлак дигәндә, инде бәндәнең дин тарафында әхлаклы булу дигәндә, ул да булса бәндәнең үзенең башкаларга карата булган хакларын белү. Ягъни үзенең ул, мәсәлән, инде гаиләдә икән, шулай бит инде, ул ир кеше икән, безгә кагыла ирләргә, мәсәлән, шулай бит. Ул ир кеше икән, аның гаиләсендә нинди хакы бар? Ул иренә, әй, хатынына нинди эшләргә тиеш, вазифасы бар, бурычы бар, шулай бит инде. Әйе, баласына карата. Әгәр дә ул эштә икән, үзенең нинди хакы бар, шулай бит. Ягъни ул нәрсә эшләргә тиеш? Һәм дә инде әгәр дә ул башка бер җирдә икән, һәрбер әйбернең үзеңнең хакыңны белү. Хакны дигән сүз, җәмәгать, миңа нәрсә тиешле түгел, ә син нәрсә тиешле. Шулай бит. Әмма ләкин безнең инде киресенчә килеп чыкмасын инде, җәмәгать. Шулай бит. Килеп чыга безнең нәрсә? Без үзебез нәрсә эшлисен белмибез, но кешенең нәрсә эшләсен без прямо по пунктам язып бирә алабыз инде. По пунктам гына да түгел, тәфсирләп, әйбәтләп, законный рәвештә аңлатып, әй, белмәгән законны да белеп, язып, берәм аңлатып бирә алабыз. Әмма ләкин үзебезнең хакны килгәндә, инде җәмәгать, инде 100 төрле сәбәп эзлибез, шулай бит. Ә дин әйтә киресенчә. Үзеңә килгәндә, галимнәребез бит киңәш бирделәр нәрсә? Үзеңә килгәндә ди бик таләпчән бул ди. Ягъни үзеңә менә үзеңнең берәр гамәл кылмавыңны күрсә, үзеңә шундый таләпчән, 100 сәбәп тапма, бер сәбәп тә тапма. Бетер бөтенесен. Син үзеңне тәрбиялә, үзеңне. Ә инде кешенекен күрсәң, 100 төрле сәбәп тап. 100 төрле. Әй, ну ярар, ну ярар, бу шулай без. Әй, бу нәфсе дә күңелебез белән түгел. Син инде кешене, үзеңнең хакыңны бел, белү, белү беренчел бер шулай. Бу кешенекен белмәү дигән сүз түгел. Җәмәгать инде ниндидер бер э, теге дөрес юлга кереп китермәсен теге кешенекен белмичә теге нәрсә эшләсәләр дә була дигән мәгънәдә түгел. Ә инде югары әхлаклы булуның галимнәр әйтәләр шарты ул нәрсә? Бәндә үзенең хакын белә башлый. Ягъни кайчан ул нәрсә тиешле Аллаһ каршында нәрсә тиешлелеген белсә, хакыйкый рәвештә, бу югары әхлакның бер шарты була. Һәм монда инде мин аны һәрвакыт мисал итеп китерәм, бу булган хәл инде үзем белән булган хәл шулай бит, мәсәлән, инде аны безнең хөрмәтле Җәлил хәзрәтебез әйтә, шулай бит, гаиләдә дә ди нәрсә ди, без ди Бер-беребездән нәрсә теге таләп итәбез ди. Менә син шуны эшләргә тиеш, мин моны, ә син шуны эшләргә тиеш, ә син шуны эшләргә тиеш. Но беребез дә әйтми ди, то что мин нәрсә эшләргә тиеш, шулай бит. Һәм инде менә бу үзем белән дә булган хәл, шулай мәчет янында ул гаиләне беләм инде, шулай бит инде бер бала үзенең Әнисе белән тарткалаша инде. Була тора, әмма ләкин инде гади генә. Әмма ләкин мине иң гаҗәпләндергәне шул булды. Тарткалашу инде анда түгел. Әмма ләкин килдем, әйтәм, ну, әйтәм, булмый, ну, ул болай булмый бит, урамда, әйтәм, шулай, шулай. Шушы яшь егетнең әйткән сүзе бик гаҗәпләндерде инде, үзегез уйланырсыз. Ул әйтә, ди, хәзрәт, вот, ди, она гражданка России, ди, я гражданин России, ди. Вот она мои права нарушает, ди. Вот и все. Утырда теге дөрес әйтеп булмый инде, нәрсә дисең, ярар әйтәм, ну. Әниең дә юк, ди, мин бит хәзрәт, ди, она же мои права нарушает, ди. Что я буду, ди. Авызын ачып тора алмыйм бит инде, ди. Все, менә шул. Һәм инде без әйтәбез. Әмма ләкин шул вакытта инде әгәр дә бәндә туктале. Әйе, шушы әнием. Тукта, әнием каршында минем нинди хакым бар? Әйе, ул ялгышадыр. Ул мөмкин хаталанадыр. Әмма ләкин тукта, нинди хакым бар? Соң дип үтәргә, әйе, авыр булыр. Әйе, без әйтмибез, җәмәгать кайдадыр җиңеллек белән генә. Шулай бит. Яхшылыкны эшләү ул теге бөтен кеше сине колач җәеп каршы алып тора, теге, мәсәлән, дип инде күз алдына китерү шулай ук теге бик үк дөрес фикер булмаска мөмкин. Шулай пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне бөтен җирдә колач җәеп каршы алып тордылармы? Шулай бит, динне җиткерүче булды, аңлатучы булды, дога кылучы булды, әмма ләкин шул ук вакытта хәерлелекне теләүче булды, әйе, үзенең өстенә бирелгән вазыйфасын ахырга кадәр үтәүче булды, шулай бит. Әйе, ул бик авыр йөк, шулай бит, аны без күтәрә дә алма, алмаган булыр идек, чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә ни өчен пәйгамбәребезне сайлады? Чөнки ул шушы вазыйфаны ахырга кадәр башкарып чыкты. Ягъни ул бик олуг вазыйфа, җәмәгать. Без хәтта үзебезнең вазыйфаны инде кабер чаклы алынабыз, әмма ләкин авырлык белән башкарып чыгабыз. Әмма ләкин инде Аллаһ Тәгалә каршында иң беренче югары әхлаклы булуның бер шарты, җәмәгать, үзебезнең хакларыбызны башка бәндәләргә, хайваннар булсынмы, Алла, иң беренче чиратта Аллаһ каршында булсынмы, бәндәләр каршында булсынмы, әйе, башка мәхлуклар каршында булсынмы, хәтта, җәмәгать, Динебездә без күрмәгән, белмәгән әйбернең дә хакы бар икән әле. Хәтта без күрмибез, белмибез, мәсәлән, җеннәрне дә күрмибез, шулай бит? Аны күрмибез бит, шулай бит? Әмма ләкин тәһарәткә кергәндә безгә динебез нәрсә өйрәтә? Әйе, әйе, тамагына кырдый кергәндә ди, шулай бит? Әйе, Алар бит анда үз эшләрен эшлиләр, шулай бит ризыкланалар, ә сез, син монда, әйе, хакына кермә аларның, шулай бит. Хәтта динебез без күрмәгән әйбердә дә безне, әйе, хакны белергә өйрәтә. Ягъни мин әйтмим инде монда теге мисал да мөһим түгел, шулай бит. Әмма ләкин асылда без инде үзебезнең хакыбызны, хакны дигәч инде, Без Аллаһ каршында шушы нинди хаклы бурычларыбыз, вазыйфаларыбыз бар, белү тиешле икән, бу әхлакның икенче бер инде шарты икән. Һәм инде өченчесе шулай ук, җәмәгать, ул да булса Аллаһ каршында яхшылык тели алу. Гомумән, бәндәләргә һәм мәхлукларга, гомумән, күңелең белән яхшы нияттә, ихзан, ихсану зан, яки дә булмаса яхшылыкта була алу. Менә бу, ди, әйе, галимнәребез әйтә, шартлы рәвештә. Бу җәмәгать инде нәрсә, шартлы рәвештә, ягъни кешеләргә яхшылык тели алу, кешеләргә, мәхлукларга, гомумән, күңелеңдә яхшылык булу, әхлакның өченче шарты, ди, шулай бит. Һәм инде бу урында да җәмәгать инде аңлап китәргә кирәк. Менә Яхшы сүз сөйләп була инде. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә тел биргән, шулай бит. Әмма ләкин һәрвакыт, гомумән, без бит адәм баласы, ачуыбыз чыга, шулай бит. Мәсәлән, кайдадыр бик каты, катырак теге безнең хакка кереп керәләр, шулай бит. Яки болай да була, шулай бит. Ачуыбыз чыга. Без инде җәмәгать, ну, иң кимендә, әйе, болай инде Китеп барса иде шунда инде. Бик булса да әйтеп куябыз инде. Шулай бит инде. Әйе, без нишибез менә бу җәмәгать кешеләргә начарлык тели алмау дәрәҗәсенә җитә. Шулай бит. Инде ул бер караганда теге кемдер хәзрәт ул теге инде утопия шулай бит. Монда ха сиңа теге начарлык эшләр, син монда яхшылык теләп утырасың дигәндә мәгънәдә түгел бу җәмәгать. Әмма ләкин асылда нәрсә генә булса да пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Мисалында, Таифка килгәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә шул вакыт шул Таифта яшәүче гарәпләр, олылар, бик ихтирамлы кешеләр нәрсә диделәр, балаларын котырттылар да, менә әдә эчәкләр ташладылар, менә шулай мәсхәрә итеп таш атып куыгыз аны дип. Шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм Әй, шушы бәндәләргә нәрсә дога кылды. Шулай бит? Чын күңеленнән, әйе, ул аларга ачулангандыр, ачуланмаган түгелдер. Шулай бит, җәмәгать, ул бәндә бит, аңа да авыр булган, шулай бит. Әмма ләкин шул вакытта да пәйгамбәребез яхшылык тели алган аларга карата. Әйе, тукта, боларның арасыннан берсе генә булса һидаяткә күнәр. Берсе генә булса дип, яхшылык аларга инде теләгән җәмәгать. Һәм инде бу асылда инде әхлакый сыйфатларны булдыруга менә мин үзем бик үземә бик зур файда алдым. Ягъни менә шушы өч әйбергә инде таяна алсак, шушы Аллаһ каршында инде без начарлыкны эшләүдән тыела алсак, Әгәр дә без үз хакыбызны, башкаларга хакны какмавыбызны белә алсак һәм инде без башкаларга күңелебез белән булдыра алганча яхшылык тели алсак, инде югары әхлакның кә ирешкән булырбыз дип инде әйтә алабыз, җәмәгать. Шуңа күрә инде насыйп итеп, шушы барчаларыбызга да югары әхлаклы бәндәләрдән булырга барчабызга насыйп әйләсен. Чөнки Пәйгамбәребез нәрсә диде? Пәйгамбәребез әйтте бит, кыямәт көнендә үлчәүдә иң авыр булган, хисапта иң күп әҗер савабын бирә торган, хисапны иң авырайта торган яхшы якка шулай бит. Ул нәрсә диде? Яхшы, күркәм холык диде бәндә. Һәм җәмәгать икенче бер шулай ук. Без беләбез бер хикәя шулай бит. Берәү Теге күп кешене үтергән. Шулай бит, күп кешене үтергән һәм инде бу бер галим янына килгән, нәрсә дигән инде? Миңа булыр микән Аллаһның кичерүе? Юк инде, бу хәл кеше үтергән сиңа нәрсә? Все, җәһәннәм. Ну, берәү аз, берәү один меньше, один больше, инде нәрсә инде, шулай бит. Бу бөне түгәрәкләгән инде йөзгә, шулай бит инде. Һәм инде барган хикмәтле берәү узып бара икән, бер карт кына шулай бит инде, хикмәтле, гыйлемле кеше утыра икән, шулай бит. Әйе, гомеренең ахырына кадәр тәүбәдә бул, истигъфар, Аллаһтан сора, Аллаһ рәхмәтенә ирешерсең. Ну, гади генә әйткәндә, тырыш, үзеңне тәрбиялә, үзеңне яхшылыкка алып бар, булыр, кайгырма. Ну, әйе, җавап бирерсең. Һәрбер гамәлең өчен, һәрбер өчен анысын җавап бирерсең, әмма ләкин Аллаһның рәхмәте чиксез, Аллаһ рәхмәтенә омтыл һәм инде шушы юлга бас, дип, аңа киңәш бирде. Һәм инде без беләбез, аның шушы юлга чыгып киткәч, ул җан тәслим кылды. Һәм инде шушы җаны алынган вакытта фәрештәләр сорау бирде, Я Раббыбыз, аны нинди рәвештә алыйк, җанын? Әйе, алыгыз, хакыйкый шушы тәүбәсе кабул ителгән, уңышка ирешкән бәндәләр шикелле итеп җанын алыгыз. Әйе, бу әйтми инде, без гомер буе гөнаһ кылып, әйе, бу әйберне эшләп булмый. Менә бу әйбергә дә бер җавап бирәсем килә, теге мәҗлестә утырганда, менә хәзрәт, ди, шушы хәдисне сөйләгәч, менә, син әйтәсең, юк дип әйтәсең, менә бар бит ул, ди. Менә, ди, сез дә менә алтмышка җиткәч намаз укыйм дип әйтмәгез, дип әйтәсез, ди, сүгәсез мине. Менә бит ул хәдистә бар, ди, үзең сөйләп торасың, ди. Шулай бит, әле ул теге без белмәгән хәдисләрне дә китерәләр, анда тагын башкалар бар. Теге бер гөнаһлы хатын-кыз теге этне эчертүе турында башка. Менә бар бит ул ди. Әйтәм, җәмәгать, аның икенче ягы бар. Шулай бит. Алтмышка җитеп, әйе, шушы юлга баса алуга гарантияң булса, мәйтәм, ул була. Но бит ул гарантияң бармы соң, мәйтәм. Шулай бит, гарантия юк. Аяга беребез дә җәмәгать тәүбәгә килә алу ул бит тел белән түгел, ул калебтән булырга тиеш. Шулай бит, без инде Аллаһ каршында менә үзеңне тәрбияли алу дигән әйбер ул теге менә уйладым да булдырдым дип кенә булмый әле ул. Шулай бит. Ягъни мәсәлән, җәмәгать күпме кешеләр бар, беләләр, Әйе, беләләр, яхшылыкны беләләр, начарлыкны беләләр. Әмма ләкин һаман да начарлыктан тыела алмыйлар, яхшылыкны эшли алмыйлар. Һәм инде шушы рәвештә дөньялыкны да калдырып китәләр, җәмәгать. Һәм инде менә бу урында өстәп әйтәсем килә, менә бу югары әхлаклы булу дигәндә, җәмәгать, иман, әйе ул, әлхәмдүлилләһ, иман булсын, шулай бит, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем гомерендә бер тапкыр Лә иләһә илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтте һәм шуның белән гомер кичерде, дип, әгәр дә шәрехтә аңлатмасында шулай бит, ул инде һичшиксез, әйе, җәннәтле була, рәхмәт, Аллаһның рәхмәтенә ирешер, ди. Шулай бит, намаз укыйбыз. Әмма ләкин җәмәгать Аллаһ каршына күчкән вакытта бәндә күчә әхлагы белән. Гади генә әйткәндә, күңелендә булган халәте белән күчә. Шулай бит. Менә гади генә әйткәндә, син Аллаһ каршына күчкәндә һаман кемнедер сүгеп, һаман кемнедер теге начарлык теләп, һаман кемнедер ничек тә булса, әһә, моны болай итеп алдалыйсы булыр әле, әйе, моның болай иттерәсе булыр әле дигән халәттә күчсәң, җәмәгать, Аллаһ каршына шушы халәттә килеп басачаксың. Әй, һаман да кемнедер сүгеп, кемнедер алдаларга тырышып, кемнедер мыскыллап, кемнедер, һәм дә Аллаһым сакласын, яки дә булмаса, начар әхлак белән Аллаһ каршына килеп басачаксың. Менә бу начар әхлаклы булуның инде бик, бик зур бер афәте менә шул да, җәмәгать. Ягъни мөселман бәндәсе шушы дөньяларын калдырганда, шушы дәрәҗәдә, шушы рәвештә, шушы холкы белән китәчәк. Ягъни без инде гамәлдә намаз укый, әмма ләкин тәрбиясе шул дәрәҗәдә. Ә ягъни теге моның белән талашылган, тегенең белән әллә нишләлгән, кемнедер алдаланган, кемнедер хакына керелгән, шул рәвештә Аллаһ каршына күчкән. Һәм инде бу, җәмәгать, менә бу әхлаксызлыкның бер афәте. Дөньялыкта афәтләре бик күп инде, җәмәгать. Шулай бит? Дөньялык афәтләрен инде үзебез дә инде беләбез, күзебезгә күренә. Бер-беребез дә яратмый, җәмәгать. Әй, беребез дә яратмый, әгәр дә кеше әхлаксыз, тәрбиясез икән, шулай бит? Кеше әгәр дә инде холыксыз икән, без яратмыйбыз. Әмма ләкин аның иң мөхиме, иң үкенечлесе ахирәттә афәте шул инде без үкенечкә калуы. Һәм инде шушы урында, җәмәгать, әйтеп китәргә дә кирәк, әхлакны булдыру, ул Аллаһ Субхана Тәгалә каршында инде тәрбия белән килә торган әйбер. Ягъни без үзебезне менә шушы алдагы әйтеп киткән хәдис, шулай бит инде пәйгамбәребез китергән, шушы гөнаһта булган, шулай бит, бәндә гөнаһында булган. Әмма ләкин гөнаһыннан тыелып, әйе, тәрбия юлына. Үзен тәрбия дигән җәмәгать ул инде уң кул белән ашап, әйе, гади генә әйткәндә, уң кул белән ручка тотып, әйе, алдага салфетка җәю белән генә тормый. Шулай, бу гади әдәп дип атала. Диндә бар әхлак дигән сүз, бар әдәп дигән сүз. Шулай бит. Әдәп ул әхлакның, әйе, чагылышы. Шулай бит. Әдәп ул бәндәнең шушы әхлагының инде ниендә, гамәлендә чагылышы. Әмма ләкин җәмәгать әхлакны күңелебездә, иншалла, тәрбияләү белән Аллаһ Субхана Тәгалә шушы әхлакны булдыра. Шуңа күрә бер хәдис тә бар, Әл-хилму бит-тәхәллүм, әл-гыйльму бит-тәгаллүм. Шулай бит. Әйе, бәндәнең Йомшак күңеллелеге нәрсәдән килә ди? Йомшак булыйм әле дип кенә түгел, йомшак булырдай гамәлләр кылып, йомшаклылык керә бәндәнең күңеленә. Һәм инде гыйлем ничек керә ди җәмәгать? Менә монда бигрәк тә аңлашыла. Гыйлем керми, менә утырабыз да хәзер, моннан каналдан чумтыра, гыйлемле булды. Әмма ләкин Пәйгамбәребез әйтте, Биттәгаллүм, әй гыйлемне алыр өчен иң кимендә китапны ачып карт артына утырырга кирәк, иң кимендә. Һәм бер-ике җөмлә укып карарга кирәк. Шуннан соң гына гыйлем килә, шулай бит? Һәм инде әхлак тәрбиясе дигәндә, җәмәгать, инде ул бик олуг бер, зур бер өлеш динебезнең, шулай бит? Моның турында, моның турында зур китаплар язылды, шулай бит? Суфичылык дигән мәгънәне менә шулай әзрәк кенә ачып кенә китәсем килә. Җәмәгать күп очракта безгә аны әйтә, о, менә бу начар, ул менә анда алар шул һаман да бер сүз инде шулай бит инде. Кабергә табыналар да, шулай бетте, эш бетте. Әмма ләкин җәмәгать асылда менә шушы галимнәребез, әйе, мөмкин аны тасаввуф дип тә атыйлар, мөмкин аны башка төрле исемнәр белән дә атыйлар. Әйе, башка төрле ни дип тә әйтеп була. Әмма ләкин асылда моның турында галимнәр китаплар язылды. Ягъни шушының турында менә шушы үзеңдә дөрес әхлакны булдырырга тырышу, ул нинди рәвештә булырга тиеш, ничегрәк ул чагылышта, ул җәмәгать инде шундый бер кагыйдә бар. Бар ди, бар фәтва, бар таква ди. Шулай бит. Ягъни бар фәтва, бар таква. Шулай бит. Мәсәлән, әйе, кайдадыр фәтва килә менә шулай. Бу безнең җәмәгать гади тыштагы күренеш. Әмма ләкин бар тәкъва. Әмма ләкин тәкъвалыкта бәндә үзен инде тәрбияли, үзе бер фикергә килә, үзе гади генә Аллаһ каршында билгеле бер үз-үзен тота башлый. Менә бу нәрсә ди? Бу тәкъвалык. Һәм тәкъвалык ул нәрсә? Ул әхлакның бер өлеше. Һәм инде Аллаһ каршында җәмәгать менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйткән сүзе, Утлубел илмә минәл минәл мәһди иләл ләһди, шулай бит, бишектән кабергә кадәр, шулай бит ләхеткә кадәр гыйлем ал дигән мәгънәне әйткәндә, җәмәгать гыйлем турында әйтелгәндә таблица умножениене 70-кә җиткәч ятлап булмый инде әле. Әмма ләкин 70-тә нәрсә өйрәнеп була? Тәрбияне алып була. Барыбер. Һәм инде галимнәребез әйтә, Утлубел илмә, гыйлемне таләп ит, тәрбияне, үзеңә дөньялыкта, ахирәттә файда китерә торган әйберләрне әй бишектән алып бәхеткә кадәр үзеңә өйрән, өйрән һәм тәрбиялән дип безгә әйтте. Чөнки без шундый сүзләр ишетергә мөмкинбез. Мәсәлән, Шулай бит, 60-ка җиттем, мине өйрәтәсе түгел инде, давай. Анда акыл өйрәтмә инде, яме, хәзрәт. Ә яки дә булмаса, анда мин ул акылны беләм инде. Яки дә булмаса, шулай, шундый сүзләр ишеткәлибез. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, бик шат, әгәр дә кеше шушы югары әхлакка җитеп, шушы сүзне әйтә ала икән, әлхәмдүлилләһ минәл муслимин дип, шулай бит, Аллаһ Субхана тәгалә Коръәни Кәримдә әйтелгәнчә, әйе, Аллага шөкер, мин мөселман бәндәләреннән булдым, әхлаклы булдым дип Әйтә ала икән, бик шат. Әмма ләкин бу бит әле җәмәгать бу дәрәҗәләргә җитешә, җитештек микән, юк микән, әле бик зур сорау, шулай бит. Шуңа күрә дә җәмәгать илдә гыйлем алып үзебезне тәрбияләү, ул инде һәрвакыт булырга тиеш. Һәрвакыт булырга тиеш. Шайтан бервакытта да безне калдырмый. Шайтан безнең, инде галимнәр әйтәләр бит, шайтан безнең нәрсәбезне урлый? Шайтан урламый малыбызны. Шайтанга мал кирәк түгел. Шайтан урламый безнең дәрәҗәбезне. Аның дәрәҗәсе безгә караганда күпкә югары. Аллаһ Тәгалә каршында ул безнең гыйлемне дә урламый. Аның гыйлеме безгә караганда югары. Шулай бит. Ул безнең иманны урлый инде. Әкренгә генә. Шулай бит. Ничек? Әхлак арткылымы, гыйбадәт арткылымы яки башка юллар беләнме? Шушыны урлыйсы килә инде. Шуны урлау өчен ул бөтен бөтен эшен Куя. Шулай бөтен көчен куя. Шулай бит. Инде имам Шафииның бер хикмәтле үләр алдыннан әйткән бит, теге юк, теге моның шәкертләре әйтә икән. Әйт инде ла илаһ иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип теге үлем сәгате алдында. Бу һаман юк дип әйтә икән. Аптырашта калган шәкертләр һаман юк дип әйтә. Инде бу уянып киткән теге үлем ачысын татыганда кеше бит бер миңгерәүлеккә килер ди инде шулай дип исереклеккә килер. Һәм инде шул вакытта шәкертләр без сиңа әйтәбез ла илаһ иллаллаһ син һаман юк дип әйтәсең. Ә имам Шафи әйтә шул вакытта миңа шайтан килде адәм рәвешендә. Эй, син молодец, булдырдың инде, все, бетте менә, эш бетте. Әйдә инде менә бер килешү төзеп алыйк инде тиз генә. Син давай булдырдың инде, молодец, нокта куйык та әйдә, менә болай иттерик әле дип, әйдә иманны урларга теләде. Шул вакыт имам Шафи әйтте, юк, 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 әле мин Аллаһ каршында бернинди, әй, бернинди дәрәҗәгә дә беркем дә булмадым, әле минем Аллаһ каршында барачагым бар дип, әй, юк, юк дип, шуңа күрә әйттем дип, инде имам Шафигый инде әйткән. Шуңа күрә дә, җәмәгать, инде бу урында минем үземә һәм сезләргә карата инде нәсыйхәтем, шушы тәрбия юлында гомеребез буена инде тырышу кирәктер. Бервакытта да тынычлану кирәктер. Кирәк түгелдер, җәмәгать. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең догасы да бар шулай. Я Раббым, син минем сурәтемне, рәвешемне камил рәвештә кылдың. Минем холкымны, әхлагымны да камил рәвештә кыл дип дога кыла торган булган. Шулай бит? Әйе, һәм минем Аллаһ Тәгалә каршында шушы холкым яхшы булсын дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дога кыла торган булган. Һәм инде ул аларны безгә инде өйрәткән дә, җәмәгать. Шуңа күрә бу урында инде яңадан кат-кат әйтәсем килә, тәрбия, тәрбия һәм яңадан да тәрбия үзебезгә, әйе, яки дә булмаса балаларга гына дигән сүз түгел, үзебездән иң беренче чиратта тәрбияне инде башлау кирәк буладыр. Менә бу, җәмәгать, бик җайлы юл. Бу юл бер караганда теге гади генә әйткәндә яңадан шул баналь, гади генә төсле, әмма ләкин ул бик гади һәм җиңел юлы. Шулай бит. Каядыр инде чабып ниндидер булса зур эшләр дә эшлисе түгел. Әмма ләкин бер-берегезнең исенә төшерегез ди. Аллаһ Субхану тәгалә бер-берегезне һәрвакыт искә төшереп торыгыз. Менә күптән түгел Бу дини китап түгел инде, дөньяви китап, манипуляция дип атала инде. Анда кеше белән ничек манипулировать итү. Оказывается, без җәмәгать без әйтәбез, минем фикер дибез. Мин, менә мин фикер, ну мин килешеп тә бетмим. Ә минем фикер дип әйтәбез. Асылда кешенең үз фикере булмый, аңа фикерне йөклиләр. Йөклиләр. Менә рекламаны әйтәбез. Эй, мин реклама карамыйм. Йо, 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 мин игътибар да итмим. Җәмәгать, синең шулай дип әйтүең, инде алар шушай дип әйттереп, әйе, синең күңелеңә салып куялар шушы гамәлне. Без инде гыйлем бит ул Аллаһның гыйлеме бик киң. Без аны хәтта кайдадыр аңлап та бетермибез, җәмәгать. Һәм инде асылда инде монда нинди файда? Моңа мөмкин мин теге бик риза да булып бетмәгәнмендер инде, шулай бит. Риза да түгел, әйе, болай ук теге без инде совсем теге Курчакка әйләнеп бетмибез инде, шулай бит, Аллага шөкер. Әмма ләкин бер нәрсә аңладым. Шушы динебезне бер-беребезгә искә төшереп тору, фәзәккир, һәрвакыт, шулай бит, бер генә түгел. Әй, бер тапкыр әйттең дә бетте түгел. Гел бер-берегезнең исенә төшереп торсагыз, шушы әйбер булышачак. Тәнфәүл мөэминин, кемнәргә? Иманлы, мөэмин, хакыйкый булган мөселманнарга һәрвакыт булышачак, ди. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә һәрбарчаларыбызга да хәерле холык, яхшы холык, Аллаһ каршында дөньялыгыбызны да, ахирәтебезне дә бәхетле итә торган дөрес холык бирсен Аллаһ Тәгалә, яхшы холык бирсен. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы безнең мөгамәләбез белән, бер-беребез белән карата булган мөгамәләбез белән Аллаһ Субхана Тәгалә безне бер-беребезнең арасында якынлык, дуслык яки дә булмаса яхшылык җепләрен арттырсын. Аллаһ Субхана Тәгалә каршында безгә инде үзебезне һәм башкаларны яхшылыкка, яхшы әхлакка өндәүче булырга Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп әйләсен. Инде хәерле гомерләр, хәерле тормышлар белән инде яшәп, дөньялыгыбызда да бәхетле булып, ахирәтебездә дә бәхетле булырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Инде Аллаһ һәрбарчабыздан разый булсын, сөйләгән сүзләребез файдалы булсын. Инде Аллаһ Субхана Тәгалә кайдадыр хаталанганмын, ялгышканмын, Яки дөрес аңламаганмын икән, Аллаһ үзе кичерсен, шулай бит. Инде дөрес булса, инде бер хәзрәт әйтмешли, дөрес булса, инде обязательно гамәл кыласы инде. Шулай, шуңа күрә Аллаһ кабул итсен. Дөрес булмаса, дөресләп гамәл кыласы инде, барыбер гамәл кыласы. Шуңа күрә сөйләнгән сүз инде бушка булмасын, файдалы булсын инде. Аллаһ разый булсын һәрберебездән.